Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Шолыда урам базарлары үз эшен дәвам итә. Җәйге суыклар уңыш сыйфатына йогынты ясаганмы? Шулай ук бу бәйләрдә чагыламы? Безнең Ишек алды республика программасы буенча эшләр экваторны узып киткән. Бу вакыт эчендә нинди үзгәрешләр булды? Шоллыда урам базарларны үз эшен дәвам итә. Шулай итеп бакчачылар үз участокларында үстерелгән уңышны саталар. Хәзер мәсәлән актив рәвештә җиләк сату бара. Җәйге суыклар уңыш сыйфатына йогынты ясаганмы? Шулай ук бу бәяләрдә чагыламы? Хезмәттәшебез сатучылар һәм сатып алучылар белән аралашты. Ибрахим Арынбаев бу базарда инде үз кышаның яшелчәләре барысы да үз участогыннан быел сәүдә начаррак бара дип бүлешә Ирод. Ә моның сәбәбе июнь айында һава торышының салкын булуы. Малина замерзла, смородина замерзла, груши, яблоки, сливы, вишни, все, короче, померзли там. Сказалось ли у вас это как-то на продажах и на ценах? Ну да, цены немножко выросли, потому что нет уже. А в прошлом году в это время уже намного дешевле было, потому что тепло было. Сатып алучылар да бәяләр артуын билгеләп үтә, әмма шолалар әйтүенчә, алар сатучылар билгеләнгән бәягә яшелчәләр алырга әзер. Хәзер аеруча җәйге салат өчен яшелчәләр һәм яшел тәмләткечләргә ихтыяҗ зур. Помидоры. А за какую цену? Ну, какую? 150. Скажите, дорого это для вас? Ну, это полкило. Ну, дорого-недорого, но я считаю, что они, наверное, натуральные, поэтому взяла. По сравнению с прошлым годом... Дорого. По сравнению с прошлым годом все-таки Дорого, да, Как конечно. думаете, почему? Потому что же был этот холода, все весь замерз. Вот у меня знакомые, я у знакомых брала, а нынче у них в огороде ничего нету. Укроп, яшел суган һәм петрушка бәйләре 40 сумга төшә. 5 литрлы чиләктә бакча җиләге уртача 1200 сум. Помидорның килосы 150-200 сум тора. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шоллыда безнең Ишек алды республика программасы буенча эшләр дәвам итә. Ул инде экваторны узып киткән. Бу вакыт эчендә нинди үзгәрешләр булды? Тулырак алдагы материалда. Безнең Ишек алды программасын тормышка ашыруның 3 елында Чаллыда 338 Ишек алды территориясе төзекләндерелде, юллар яңартылды, тышкы яктырту челтәрләре тулысынча алыштырылды. Шулай ук балалар, спорт һәм урам җиһазлары монтажланды. 1 сентября мы завершаем строительство 2 школ. 1 сентября мы завершаем строительство детского сада. 1 сентября мы завершаем строительство мостового перехода и строительство на завершение Московского проспекта. 1 сентября мы завершаем разворот под мостовым переходом реки Меликеска. 1 сентября мы завершаем капитальный ремонт детских садов. Агымдагы елда 84 йорт Ишек алдын төзекләндерү планлаштырыла. Комсомол районында 44 объект яңартылачак, Үзәк районында 21, Автозавод районында 19. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сөйләвенчә, хәзерге вакытта юл эшләрен башкару 52%, яктырту 50%-ка башкарылган. Генеральным подрядчиком выполнения работ в рамках программы «Наш двор» определен муниципальное предприятие автомобильных дорог. Работы идут в плановом порядке. Мы до начала реализации программы съездили на все площадки производства и хранения малых архитектурных форм и скамеек и урн, которые изготавливают. Видим, что они к сезону подготовлены, и по ходу окончания работы они сразу же устанавливаются в обновленных дворах. Исегезгә төшерәбез, эш башланыр алдыннан һәр Ишек алдында объектларның паспортлары урнаштырыла. Барлык эшләрдә эш графикына туры китереп алып барыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллыда һәм бөтен республикада хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю һәм җибәрү дәвам итә. Шушы көннәрдә Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да 140 миллион сумга якын бәягә 215 тоннадан артык чираттагы ярдәм партиясын шефлыкка алынган частьләргә тапшырды. Исегезгә төшерәбез, гуманитар ярдәм дәүләт тәэмин итүенә өстәмә рәвештә башкарыла. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк.
Традицион кул кысышу һәм шат күзләр хәрбиләренең һәм Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогинаның мондый очрашулары даими рәвештә уза. Бу очрашуда искәрмә түгел, солдатларга дәүләт тәэмин итүенә өстәп 9 йөк автомобиле, запас частьләр, шиналар, ремкомплектлары, туңдыргычлар, маскировка челтәрләре, азык-төлек һәм эчә торган су китерелде. Мы знаем, что Министерство обороны обеспечивает вас необходимой техникой. Все это в дополнение, потому что мы понимаем, что лишнего не бывает. Нужны какие-то подвозные, развозные вещи, не первостепенные. Поэтому, да, ни в коем случае это не взамен обеспечения обороны. Это в дополнение от горячих сердец наших земляков. Хәрби хезмәткәрләр әйтүенчә, алар якташларының ярдәмне тоеп торалар һәм әлбәттә бу аларга тагын да күбрәк көч һәм өмет бирә, сугышчан рухны күтәрә. Слова благодарности уже не первый раз на этом мероприятии. Честно, мы чувствуем, что за нами стоит тоже большое количество тех людей, которые действительно помогают, те, которые меценаты с большой буквы. Шулай ук Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина уртаклашканча, гуманитар ярдәм белән йөкләрдән тыш хәрбиләргә җәйге лагерьларда балалар ясаган рәсемнәр белән җылы сүзләр язылган хатлар да тапшырылды. Лилия Гатина, яңалыклар. Ашык тәмле сусыл. 20-нән 24 июньгә кадәр Чаллыда җәйге ярминкә эшли. Россия буенча 60-тан артык катнашучы меңнәрчә товар алып килгән. Биредән беркем дә әйберсез китмәячәк. Гадәттәгечә ярминкә чаллыларны һәм шәһәр кунакларын 32-нче комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда каршы ала. Җәйге ярминкәгә Камчаткадан искиткеч тәмле авызда эреп торучы балык деликатеслар алып килгәннәр Улды һәм Сөләйман балыгы патша бикәсе Чавычы да бар. Беларусь салысы, өйдә ясалган казылык, мичтә пешерелгән тәм-томнар. Абхаз һәм үзбәк аш тәмләткечләре белән ризыкларыгыз тагын да тәмлерәк булачак. Ярминкәдә кием салымның зур сайлау мөмкинлеге, кыстырма җитен тукымаларының җәйге күлмәкләр, туникалар, табигый материаллардан итекләр. Алар уңайлыгына түгел, бик матур да. Йокы тәмле һәм сәламәт булсын өчен җитештерүчеләрдән ортопедик мендәрләр һәм матраслар. Сезнең белән очрашулар көтеп калабыз һәм яхшы сатып алулар вәгъдә итәбез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Послезавтра мой первый забег, а ты предатель. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Все для вашего дома в мебельном центре Соло. Кухни, диваны, гостиные, детские матрасы, текстиль. А еще Соло снова дарит подарки. Главный приз – диван. МЦ Соло 4110А.